Xayrlı gün, hürmetli milletdaşlarımız. Şiratdağı Peygamberler tarixi degan topşuruğumuzni başlayız. Rahmat sizga ixtibarınız üçün, topşurularımızı qarağanınız üçün. Eğer de indi topşurularımızı qarab ulgurmagan, siz onu bütün Dünya Tatar Kongresining resmi saytına kirib, hem onun kontaktdagi türkümüne kirib qaray alasız. Topşurular barысы da şunda urnaştırıp barla. Biz uzgan topşuruğumuzda İbrahim Aleyhisselam'ni söyley başlagan edik. Hem bugün biz şul turda devam eterbiz. Her vaqtdagıça bizning topşuruğumuzning tüp qonağı Tataristanның atqazangan jurnalisti Nuriye Abdullah kızı Bilamoyna. Hayırlı gün Nuriye Abdullah'na. Hayırlı günler. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam. Mine şuşu peygamberler tarihin devam ettik. Mine kıskaça gına eski olup gittik de devam eterbiz İbrahim Aleyhisselam'na. Biz burungu peygamberler turunda siledik oldağı 4 tapşırda. Hem soңғы tapşırda İbrahim Aleyhisselam'ның tarixini başlap koyduk. Birinci mertebe qarawçılar için iskat düşürəбіз. İbrahim Aleyhisselam ol peygamberlerinin oqsaqqalı derge gerek. Ol bizning İslam dinine, gümümən kişilik dünyasına bik zor miras kaldırgan peygamber. Onun tuğu tarixin uzgan tapşırda silesem de bir-iki söz bilen aytып кетерге. İskat düşürüp gitsek evet Керек bular. деп ойлаймын, әйе. Ул Вавилон шәһәрендә туа, хәзерге Гыйрак җирендә. Һәм аның әтисе Тарих, я Коръәндә язылганча Азар. Ул путлар кисеп ясаучы скульптор була. Менә шундый путларга табынучы гына түгел, путларны ясаучы гаиләсендә туа, үсә Ибраһим галәйһиссәлам. Һәм аны әле әтисе ир туганы белән базарга җибәрә, ул путларны сатарга. Һәм ул әтисе белән кичкенә чагыннан ук күңеленнән бәхәсләшә. Путларга табыну әйбәт түгел, бер Аллаһка табынырга кирәк. Сөйләвемчә, Ибраһим галәйһиссәлам Аллаһны айдан да, кояштан да, йолдызлардан да эзләп карый. Һәм соңыннан гына ул айларның, йолдызларның бүтән галәм хуҗасы Аллаһ Тәгаләнең тарафыннан яратылган булуы, һәм аларның галәмнең җисемнәре икәнен генә аңлый. Менә biz инде әйткән идек, путлар ваткан өчен Ибраһим галәйһиссәламны Вавилон халкы утка ата. Әмма Аллаһ Тәгалә аның өчен утны салкын итә. Һәм ул утта янмый. Төрле гыйбарәләр бар. Бу утка атудан соң, я утка атканга кадәр дигән менә мин сөйли торган китап, ул Пәйгамбәрләр тарихы Ибн Кәсир сүзеннән язып алынган диелгән. Әнә ул китапта инде әйтелгән, утка атылганнан, янмаганнан соң Нәмрүд патшага бара Ибраһим галәйһиссәлам. Һәм аларның билгеле бәхәсләре килеп чыга. Нәмрүд патша үзенең җирдәге Алла икәнлеген әйтә, илаһи зат. Һәм үзенең теләсә кешегә гомер бирә, теләсә ул кешене тартып алуын әйтә. Ибраһим галәйһиссәлам әйтә, минем Аллаһым кояшны көнчыгыштан чыгара, аны көнбатышта батыра. Сез шуны эшли аласызмы ди? Әлбәттә инде Нәмрүд патшаның андый көче юк, һәм ул шулай итеп бәхәс Ибраһим галәйһиссәлам файдасына була. Менә шул Аллаһны эзләнүләре турында бер хикәя бар. Шуны сөйләп үтәсем килә. Ибраһим галәйһиссәлам Аллаһка әлбәттә һич шиксез инана. Ләкин һәрбер пәйгамбәренә Аллаһ Тәгалә мөгъҗиза юллый. Ул мөгъҗизаны кешеләр сораганга юллый, һәм пәйгамбәр үзе юллаганга. Бу очракта пәйгамбәрбез әйтә, Аллаһ үлене тере итә ала. Менә ул ничек була? Аның йөрәген, күңелен, башын, фикерен борчыган уй шушы була, һәм аны шуны күрәсе килә. Һәм ул Аллаһка ялвара. Үлгәнне тергезеп күрсәт миңа, Раббым дип. Аллаһ Тәгаләңә әйтә, син булай ышанмыйсыңмы? 4 кышны ал, аны тапа, каурыйларын йылкы, башларын кис, һәм аны бута. Берсе белән берсен. Анасын 4 тауга тарат. Шул чагында басарсың, Аллаһның әмере белән ул кышлар үледән тере булып, гәүдәләрен җыеп, синең алдыңа басарлар. Анасын башларын кулыңнан җибәрсең, алар үз урыннарына барып басарлар. Менә шул мөгъҗизаны Ибраһим галәйһиссәлам Аллаһ тарафыннан аңа шундый мөгъҗиза җибәрелә. Үз кулы белән тапаган кышлар яңадан әйләнәләр. Тере кышка әйләнәләр. Әйе. Әлбәттә инде Ибраһим галәйһиссәлам кебек ихластан Аллаһ Тәгалә ышанган
пигамбәр иң ихлас пигамбәр дип әйтергә кирәк, һәм шуңа күрә ул пигамбәрләрнең аксакалы. Аллаһка, бер Аллаһка ышанган пигамбәрнең исеме Хәниф була. Менә ул Хәниф мәзһәбен башлаучы Ибраһим галәйһиссәлам. Хәниф bir Allah'a ышану дигән сүз. Әйе. Әле бит ул чагында без әйттек, бу безнең эрага кадәр 2000 еллар элек. Ә ни бары безнең вакытка кадәр 4000 еллар элек булган хәлләр. Һәм ул вакытта әле яһүдләр дине дә юк, насара дине дә юк, ислам дине дә юк. Әле диннәр формалашмаган. Бары тик иман бар. Менә иманны без беләбез, Аллаһка ышану, аның фирештәләренә ышану. Шулай бит кыямәт көненә ышану, үлгәннән терелүгә ышану, шулай бит. Һәм тагын шартлары бар. Менә ул Аллаһка иман китергән Хәниф пигамбәр. Менә шул Вавилон шәһәрендәге утка тулар, Нәмрүд патша белән каршылыкка килүләрдән соң Ибраһим галәйһиссәлам хатыны Сара һәм абыйсының улы Лут белән китеп бара Мисыр җирлегенә. Мисыр җирлегендә озак еллар яши. Мисыр патшасы белән булган хәлләрен узган тапшырда сөйләгән идем. Һәм ул анда озак еллар яши, байый, күп маллар белән, байлыклар белән һәм энекәше Лут белән алар Иерусалим җиренә кайталар. Менә хәзерге Иерусалим шәһәре. Израильгә. Әйе, ул Кутса дип атала гарәпчә, Кутса шәһәре. Менә шунда кайталар, кайтып урнашалар. Ул вакытта инде карт пигамбәр була, балалары булмый. Хатыны да шулай ук өлкән яшьтә була. Һәм Аллаһ Тәгаләнең әмере белән һәм Ибраһим галәйһиссәламның ялварып сораулары белән Ибраһим галәйһиссәламның Хаҗар дигән хатыннан Исмәгыйль дигән улы туа. Ул инде аның төп хатыны Сара, бу Мисырдан алып кайткан Сараның ярдәмчесе була. Һәм шул вакыттагы традиция буенча, гореф-гадәт буенча хатының кысыр икән, һәм син икенче хатын алып, икенче хатын белән гаилә кораласың. Һәм Хаҗар дигән гарәп хатыны Исмәгыйль дигән ул таба. Һәм ул улын бераз яшәгәннән соң Сараның көнчелеге аркасында Ибраһим галәйһиссәлам Аллаһ Тәгаләнең әмере белән хәзерге Мәккә шәһәре урынына илтеп куя. Ул вакытта Мәккә шәһәре юк әле. Шул монда. Шул. Тирә-юньдә кап-кара таулар, уртада кап-кара шул дияргә кирәк, су да юк. Һәм без беләбез, юкка гына Аллаһ Тәгалә Ибраһим галәйһиссәламны Хаҗар белән Исмәгыйльне бу җиргә илттереп куйдырмый. Хаҗар баласына су эзләгән вакытта бер таудан бер тауга, Сафа Мәрвә таулар арасында без беләбез, Җәбраил галәйһиссәлам килә һәм үкчәсе канаты белән җирне кисеп, аннан Зәмзәм чишмәсе бәреп чыга. Бу турыда да сөйләгән идек, кабатлап киттек. Әйе. Менә икенче бер зур өлеше Ибраһим галәйһиссәлам тарихының, ул да булса корбан чалу. Менә без инде Сафа Мәрвә таулар арасында Хаҗар йөргәннән соң, бу 7 мәртәбә йөргәннән соң, менә бу хәлнең хаҗ халәтләренең берсе икәнен беләбез. Шулай бит. Менә хәзер корбан традициясе бар бит инде, корбан чалу. Бер заман Ибраһим галәйһиссәламгә төш күрә. Һәм ул төштә аңарга Аллаһ Тәгалә көтеп алган бердән-бер улын корбан итәргә куша. Ибраһим галәйһиссәлам башка пигамбәрләр кебек төшне һәр вакыт Аллаһ Тәгаләнең ниндидер бер үзенә фикер иңдерү юлы дип карый. Һәм ул тора да улына әйтә: "Менә миңа шундый төш керде, Аллаһ Тәгалә төштә сине корбан чалырга кушты." Исмәгыйль ул инде Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткәнчә бик сабыр, бик тәүфиклы, әтисенең күзенә генә карап торган бик тугры ул була. Һәм ул әйтә: "Раббың шулай кушкан икән, әтием, мин сабыр булырмын" ди. Һәм Мәккә янындагы бер тауның башына Ибраһим галәйһиссәлам улын алып бара. Һәм ул үз балаңа
Аллам сакламасын андый сынауны, шулай бит. Һәм көтеп алган бердән-бер 86 яшендә туган. Ансы бер мөгъҗиза. Шул улын инде йөзе белән җиргә каплый Ибраһим галәйһиссәлам һәм пычак күтәрә. Шул вакытта Аллаһтан аңарга аваз килә. Җитәр. Менә синең инануыңның ихлас икәнлеген исбатлау өчен шул җитә. Һәм шул вакытта бер куакка бәйләнеп куелган ак бәрән килеп чыга. Ул бәрәннең инде күзләре ак, үзләренең мөгезләре була. Һәм шул ак бәрәнне Ибраһим галәйһиссәлам чала. Әле аның әйткән җире бар, ул бәрәндә гади генә бәрән булмый. Аңынчы ул 40 ел оҗмак бакчаларында йөргән бәрән була. Һәм ул бәрәннең башын алга китеп әйтәм инде, Кәгъбәне салганнан соң Кәгъбәдә тора әле ул бәрәннең башы озак еллар буе. Менә шундый зур сынауга дучар була Ибраһим галәйһиссәлам. Һәм аннан соң инде китапларда бәхәс бара. Уларның китапта менә Коръәндә әйтелмәгән ул баланың исеме. Әле бит безнең Ибраһим галәйһиссәламның 13 елдан соң Сара дигән хатыны да бала таба. Ул бала Исхак исемле була. Менә Исхак улы булганмы, Исмәгыйль улы булганмы, Коръән Кәримдә әйтелмәгән. Ләкин инде билгеле Исмәгыйль Мәккәдә яши, Мәккә җирендә. Исхак Мәккәдә булганы булмый. Һәм шуңа күрә без мөселманнар аның бу баланың Исмәгыйль икәнлегенә инанабыз, ышанабыз. Яһүдләр инде аны Исхак улы дип ышаналар. Менә Исхак улына кайтыйк хәзер бит. Исхак улы Ибраһим галәйһиссәламгә 99 яшьтә туа. Алла субханалла. Менә ул бер мөгъҗиза әлбәттә. Ул мөгъҗизаны Ибраһим галәйһиссәламгә аңарга кунаклар керә, 3 кеше. Ул кунакларга Ибраһим галәйһиссәлам бузау ите кыздырып куя алларына. Карый, куллары ризыкка тими, ашамыйлар. Һәм ул инде шумга кала, аңлый аларның фирештәләр икәнлеген. Фирештәләр килә икән, димәк, Аллаһ Тәгаләдән хәбәр. Ул курка кала үзенә. Фирештәләр аны тынычландыралар. Юк, без сиңа түгел, күршеңдәге Лут пәйгамбәргә. Һәм сиңа Аллаһ Тәгалә әмер җибәрде. Синең тагын бер улың туачак. Инде Ибраһим галәйһиссәлам әйтә, мин бит инде бик карт. Хатыным да, егәрем юк. Хатыным да карт. Алар әйттеләр, син Аллаһ Тәгаләнең көченә ышанмыйсыңмы? Аның өчен барлык мөгъҗизалар да мөмкин. Һәм чыннан да карт булуына карамастан Сара хатыны Исхак дигән ул таба. Пәйгамбәрләр тарихында Исхакның һәм аның улы Якубның урыны бик зур, без ул турыда алда сөйләрбез. Әйе, менә Исхак дигән улы Ибраһим галәйһиссәламның икенче улы була. Һәм инде алга китеп әйтик, әле Ибраһим галәйһиссәламның бик карт булса да тагын 2 баласы була. Менә нибары 4 баласы, һәм барысы да алар 86 яшьтән соң туган балалар. Менә Аллаһ Тәгаләнең мөгъҗизалары. Исхак дигән улы Ибраһим галәйһиссәламның ул бик күп пәйгамбәрләрнең ерак атасы була. Исмәгыйль ул безнең Мөхәммәд галәйһиссәламның ерак бабасы булып тора. Икегә аерылып китә инде булар. Икегә аерылып китәләр. Менә шулай итеп Ибраһим галәйһиссәлам бер яктан яһүдләрнең ерак бабасы, икенче яктан гарәпләрнең ерак бабасы һәм бик күп пәйгамбәрләрнең ерак бабасы аксакал пәйгамбәр булып тора. Шулай итеп пәйгамбәрләр 2 өлештән китәләр. Берсе инде яһүдләр ягыннан, берсе гарәпләр ягыннан. Моның белән бит әле Ибраһим пәйгамбәрнең тарихы тәмамланмый. Әлбәттә, аның тарихы зур. Менә без беренче улына әйләнеп кайттык, Исмәгыйльгә. Шүлдә калдырса да, анда инде Зәмзәм чишмәсе чыккан, шүл янында оазис башлана, анда тормыш башлана, Мәккә шәһәренә нигез салына. Һәм Ибраһим галәйһиссәлам Иерусалимнан Мәккәгә еш килеп тора. Менә без аңлыйбыз инде
Коръәндә әйтелгәнчә, аның улы эшли башларга ярый башлаганнан соң ул аны чалырга алып бара. Эшли башлау бит элекке заманнарда бик тиз булган ул. 13 яшьләр 7-8-дә булырга мөмкин, Әйе. 12-дә булырга мөмкин. Шулай бит. Балалар тиз өлгергәннәр һәм тиз Әйе. эшкә ярый башлаганнар, кул астына кергәннәр. Һәм менә шулай кул астына керә башлагач, бер килүендә Ибраһим галәйһиссәлам Исмәгыйль белән хәзерге Кәгъбәне салалар. Менә шушы таулар арасындагы үзәндә бер калкулык була. Ул Аллаһның җирдәге йорты дип санала. Ул кайчандыр фирештәләр тарафыннан салынган була. Әмма аны җирдәге вакыт бара бит инде, туфрак алышынып тора, ул күмелгән була һәм калкулык рәвешендә генә калган була. Һәм Аллаһ Тәгаләдән Ибраһим галәйһиссәламгә әмер килә, җирдә Аллаһ йорты салырга. Ул иң беренче, иң бурынгы җирдәге иң беренче һәм иң бурынгы мәчетнең беренчесе Кәгъбә. Һәм әйтәләр инде 7 кат күктә Әл-Бәйт Әл-Мәгъмур бар, Аллаһ йорты күктәге. 7 кат күктәге. Мәгъмур. Һәм менә шушы Кәгъбә шул Мәгъмурның җирдәге проекциясе. Әгәр дә Мәгъмур җирдән күктән җиргә төшсә, шундай. ул нәкъ Кәгъбәгә туры килер иде. Менә шуңа күрә ул сала башлый улы белән. Тирәюндә таш күп була инде, күп ташларны салалар. Менә буйлары җитми башлагач, Ибраһим галәйһиссәлам кырыйдагы бер кыя ташка баса. Анда аның эзләре кала. Менә ул эзләре калган таш, ул бик истәлекле таш инде. Аны Кәгъбәне соңыннан 2 мәртәбә күчереп төзиләр. Шул ташны берсе ераккарак куя, икенчесе якынрак китерә. Менә шул таш белән бәйле. Шулай итеп алар төзеп куялар һәм Кәгъбә ул вакытта иминлек йортын дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Нигә иминлек йорты? Менә бурынгы заман бит. Чүлдә бер нәрсә үсми. Тирә күрше халык караваннарны Мисырдан Кытайга, нигә Месопотамиягә шулай йөртә. Ул караваннарга һөҗүм күп була. Хәзерге сүз белән әйткәндә инде разбой күп була. Кешеләрне урлыйлар, талыйлар, үтерәләр. Һәм менә Аллаһ Тәгалә әйтә, җирдәге йортым Кәгъбә. Ул кешеләр өчен иминлек йорты булыр. Ул йортка керсәләр, анда гыйбадәт кылсалар, аларга бер нинди зыян да тимәс ди. Менә шуннан бирле кешелек дөньясы инде Кәгъбәне иминлек йорты, Аллаһның җирдәге йорты дип саный. Һәм ул безнең нәкъ менә Ибраһим галәйһиссәлам белән аның улы Исмәгыйль белән салган гыйбадәтханә. Менә тагын бер зур өлеше шулай бит. Ислам диненә Ибраһим галәйһиссәламның киткән зур өлеше. Димәк, Мөхәммәд пәйгамбәргә бүгенге тапшыруга шушының белән нокта куеп торыйк та, киләсе тапшыруда шушы пәйгамбәрләр тарихын дәвам итәрбез Алла бирсә. Әйе. Бүгенге сөйләгән шушы тарих өчен бик зур рәхмәт. Урсабыз. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Пәйгамбәрләр тарихының чираттагы тапшыру бүгенгә тамам. Мин Гөлнар Шәйхи сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип сау булашам.